Саламысыз muhterem milletteshler. NTR kanalında сәләтеңне күрсәт тапшыру үз эшен башлап җибәрә. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов. Гадәттәгечә барыгызга да яхшы кайф телибез һәм башлыйбыз. Исәннәрмесез? Исәннәрмесез, арулармы? Аллага шөкер. Сезнең хәлләр ничек? Безнең дә Аллага шөкер. Килдек, сөенеп. Рәхмәт килгәнегез өчен тапшыруыбызга. Без инде матур традиция буенча гадәттәгечә кунагыбыз тамашачыларга үзе белән таныштыра. Мин тумышым белән Мамадыш районы Албай авылында туып үстем. 3 бала гаиләсендә, 3 малай үстек без. Хәзерге вакытта өчебез дә шушында Түбәнкамада яшибез. Албай авылы безнең данлыклы Татарстанда гына түгел, Россия буенча да, наверное, 5 герой үстергән. 5 герой үстергән. Андый авыллар Россия буенча да бик юктыр. Хәзерге көндә Түбәнкамада яшим. 2000 елны мәктәпне тәмамлап, монда Түбәнкамага укырга килдем. 62-нче көллияттә укыдым. 2 ел. Шуннан соң 2002 елдан бирле Түбәнкама нефтехим заводында эшлим. Һәм инде шушы химияда эшләүдән тыш әле иҗат белән дә шөгыльләнергә вакыт табасыз бит. 2002 елдан шул көз айлары микән, яңа ел алдыннан ноябрьләр башында Сүрәкә керәшен ансамбле дигән ансамбльгә килдем. Ул вакытта җитәкчесе аның Галина Сабирова булгандыр аймы? Галина Ивановна Сабирова иде. Ул вакытта Азат Мулла Нурыч Нәҗмиев баянда иде. Алар мине карап, җырлатып карап, үзләре күрә алдылар. Әйттереп, ошап китте дә, әле дә йөрисез әле дә һаман да шунда әле мин дә һаман. Инде анда ничә күпме генә кешеләр, өлкәннәре дә булгандыр, яшьләре дә килеп торалар, китеп торалар, әле мин шунда. Менә шунда килеп эләгү ничегрәк булды соң? Каян ишеттегезме сез, берәр кеше тәкъдим иттеме? Безнең күрше, безнең домнан күрше, өстәге күрше Нина Емельянова, Нина Түтей дип әйтәбез без аны. Сәлам җибәрәбез аңлайса. Ул хәзер Казанда, Казанга чыгып киттеләр. Сәлам. Шул мине алып килде, ансамбльгә әйдә дип кыстап, шуннан соң менә шулнан калдым инде. Алайса сезнең булай да күңелегездә булган инде ул. Кайдадыр җырларга, ничектер иҗат итәргә, сәхнәдә күренергә, шундай бер булдымы сезнең күңелегездә? Булды. Минем Казанга театр училищесына керәсем килгән иде. Минем ул тормыш кашмады, монда килгән туры килде. Мамада инде туганнар да монда күп. Улым Түбәнкамага бар, шулай итеп монда калдык. Язмыш инде. Тормыш иптәшем дә монда таптым. Бүгенге көндә гаиләгездә балалар, ничек хатыныгыз? Хатыным, кызым Анастасия, 8-нче класста укый, отличник, бишлегә генә. Аллага шөкер, улым 3-нче класска менә керде быел. Тоже укулар әйбәт, отличник, икесе дә молодцы. Ярар, гаиләгезгә дә кайнар сәлам җибәрәбез. Инде сәләткә килгәндә Сүрәкә ансамбле дип сөйләдек икән, димәк сез инде җырлыйсыз бүген тапшырыбызда, яме? Җырлыйбыз, җырлап күрсәтермен инде. Бәйдәгез, рәхим итегез. Бу Әлмәт районы, Кәләй авылы җыры бик яратам мин аны, башкарып карыйбыз. Кәләй урамын арылай, узын урам, башында тимерләй, айгайлай кулиса, кычкырамлай, авазы бирмәй, Кәләй урам нарылай, айгайлай югыйса, кычкырамлай, авазы бирмәй, Кәләй урам нарылай, айгайлай югыйса.
Ағиделкейлер келей, біз түшәрбіз құлашларыны жәйіплей, айқайлай жүзәрбіз, қышқырырлар көкелер, сайрар бұл шул шағында нешеклер, айқайлай түзәрбіз, қышқырырлар көкелер, сайрар бұл шул шағында нешеклер, айқайлай түзәрбіз. Әфәрин, рахмат бекзор, рахмат. Сіз енді біздің тапшырыбызда, біздің проектімізда ғыммен Сүрәке ансамблінің бірінші вәкилі, десек дұрыс бола Сүрәке ансамблінің yüzі десек те бола бит инде. Ғыммен Сүрәке ансамблі аңлақшылау керешін халық ансамблі дейбіз инде, шулай деп атала бит. Менә нәрсә белән шөгыльләнәсез шунда? Җырлар өйрәнүдән тыш, ничектер, әлбәттә аралашулар да бардыр инде, ничектер тарих өйрәнүләр дә бардыр. Менә баштан әйтеп үтим әле, біз бит инде әйттек, Галина Ивановна Сабирова килдем бит инде. Аннары 2009 елларда, ноябрь айларында безгә килде Валентина Владимировна Тупаева. Ул хәзерге көндә инде бәгыләп ятсын. Безнең арабыздан китте, бик көчле, тоже бик көчле җитәкчебез иде. Хәзерге көндә безне Валиуллина Ольга Владимировна алып барат. Бик көчле җитәкче, безгә ошый. Шулай алга таба да матур гына безнең белән эшләргә язсын дип әйтәбез. Әле белгәнемчә, ул килү белән яшьләр дә тартыла башлады. Хәзер Сүрәке ансамбле ниндидер яңа сулыш белән дә яши башлады бу. Дөрес, яшьләр киләләр. Яшьләрбез бар. Хәзерге көндә безнең 15 кешедән торган яшь коллективбыз бар. Әгәр дә тагын килүчеләр теләкләре булган кешеләр безнең ансамбльгә яшьләр килергә без һәр вакытта да шат. Сәләтегезне яшереп ятмагыз. Безнең тапшыруыбызда сәләтеңне күрсәт дип атала. Сүрәке ансамбльдә менә үзенә дәшеп кала җырларга яратучыларның җәмәгать. Гомумән менә безнең тапшыруны караганыгыз бармы соң? Караганым бар. Бер чыгарылышым булса да, Гел карап, менә соңгы тапкыр 80 ничә яшьлек әби булдым мен, исемен әле оныттым. Менә шул программаны карам, бик ошады тоже. Алдан да караган бар иде инде, яшьләр бар. Бер генә түгел, бер бар инде. Айса беләсез, көндәшләрегезне беләсез, әзме күпме. Тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идегез тапшырыбыз ахырында? Нәрсә? Барыбыз да шулай дустату, матур яшик. Сау сәламәт булыйк, озын гомерле булыйк. Амин. Минем әле менә керәшенем дигән шигырем да бар иде, шуны сөйләп китәргә рөхсәт бирегез. Әйдәгез, рәхмәт итегез. Бу минем җиңгәмнең Анна Иванова, Анна Павловна Иванова, Түбән Камада иҗат итә ул үзе өчен. Керәшенем минем. И керәшен, горур халкым минем, синең өчен мин бит җан атам. Шундый батыр, тырыш халкым барга, үз-үземне сөеп җуатам. Җәй уртасы, Петров сабан туе, бөтен милләт халкы катнаша. Кичке уеннарың, парлы бию, иратларың, милләр сынаша. Күзләр җитсә пыкырау бәйрәмендә, каз өмәсе, кызлар җыела, җегетләре җырлап килеп керә, сөйгәненә барып сыена. И керәшен, моңлы халкым минем, йөрәкләргә үтә җырларың, икмәкле дә, чәчәкле дә, җиләкле дә синең кырларың. И керәшен, батыр халкым минем, геройларың синең җитәрлек, яу кырында күпме кешең калды, санап китсәң исең китәрлек. Керәшенем белән горурланам, авырлыклар килсә борчылам. Шундый тырыш, эшчән халкым барга, гөрләп яшим, синнән көч алам. Вах, менә шуннан да әлеге шигырьдәге сыман керәшен кардәшләр киләчәктә дә шулай бердәм булып яшәгез, әйме? Шул теләктә калабыз, җәмәгать. Шуның белән шул, Instagram шелтәрендә NTR Totar Life аккаунтына язылып, күреп өлгермәгән тапшыруларны кабат карый аласыз. Шулай ук биредә сездән гаризаларда көтеп калабыз. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән Ильяс Шәйхмәтов иде. Кабат очрашканга кадәр.